Qozonga Азия Тын океаны төбәгеннән йөк ташучы беренче поезд килде. Аңа Владивостокта иктисади форум көннәрендә Татарстан президенты старт биргән иде. Шул ук вакытта транспорт-логистика компаниясе белән килешү дә имзаланды. Поездны каршылау тантанасыннан безнең махсус репортаж. Йөк поездын 6 сентябрьдә Көнчыгыш иктисади форумда катнашып Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов юлга заткан иде. 11 көннән соң Татарстанга 85 контейнерлы йөк поезды килеп туктады. Контейнерларда халык куллану товарлары, КамАЗ ягы зонасы предприятиеләре өчен комплектлаучы электрон сәүдә сервислары җиһазлары. Контейнер белән йөк ташу тиз булганлыктан аңа зур игътибар бирелә. Экспертлар бәяләгәнчә, даими контейнерлар җибәрүгә күчү Татарстан предприятиеләре логистикасын 15-20% оптимальләштерергә һәм товарны китерү вакытын 2 тапкырга киметергә мөмкинлек бирә. Тимер юл йөк җибәрүне икеләтә тизләтә, транспорт чыгымнарын 25%-ка киметә. Безнең федераль региональ автомобиль юллары һәрвакыт хәрәкәттә. Машина күп. Күпме юллар төзесәк тә, безгә һәрвакыт җитми. Тимер юл аша тиз һәм уңайлы. Поездга төяп 1000 тонна йөк китерелде. Өстәвенә Татарстан өчен генә түгел, Идел буе федераль округының башка төбәкләре өчен дә кирәкле җиһазлар. Йөк поездының икенче составында вагоннар тагын да арта. Ерак Көнчыгышка Татарстан товарлары белән беренче поезд октябрь башында юлга чыга. Беренче рейска әлегә йөк туплана гына, әмма икенчесенә барында әзерләп куеп, килгән поездга ук төянү җайларга уйлыйбыз. Владивостоктан йөк поездлары айга 2 тапкыр киләчәк, ләкин бу башлангыч кына. Ел ахырына атна сайын йөри башлый. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.